Менә бусы тәсвир Гыйләҗетдин хәзрәтнең үзе кулланган тәсвиге. Ояз Исхакыйның иҗаты һәм тормыш юлы белән танышуны һич шиксез аның туган авылында Яуширмәдә башларга кирәктер. 19 гасырга караган әлеге тарихи бинада күренекле әдипнең музее урнашкан. Дөньяда бердән-бер ул. Әйтик, биредә язучының көзгесе, әнисенең изүе, әтисенең дисбесе саклана. Беренче тоткынлык урыны Чистай төрмәсе дә чагылдырыла. Төп килүчеләрбез инде безнең укучылар, студентлар, мәктәпкә яшьтәге балалар инде безнең. Истәлекле ядкәрләрне күрергә килүчеләр күп булмаса да, алар саны арта диләр. Монда килеп җитә алмаучылар янына музей хезмәткәрләре үзләре юл тота икән. Программа төзедек тә үзебез кунакка йөри башладык. Мәктәпләргә барып, виртуаль экскурсия күрсәтеп, лекциялар белән һәм Исхакыйның әсәрләре буенча, өзекләре буенча инсценировкалар күрсәтеп, мәшгуль иттереп, үзебез барып йөри башладык. Авылда асфальт җәйәләчәк, әсәмнәр эшләр бүген көннәрдә башланырга тиеш. Үзенә күрә туристик автобуслар керер өчен мөмкинлекне ачачак наш музейга. Киләчәктә инде музейда ремонт каралган. Күренекле язучы да, галим дә, сәясәтче дә ул. Эшчәнлегенең үзәгендә милләт язмышы, аның киләчәге өчен көрәш. Ояз Исхакый Тукай белән бер рәттә торган бөек шәхес диләр. Үткен фикерләре, сәяси эшчәнлеге өчен илдән сөрелгән язучының исеме 1990 елларда гына аклана. Татарның өчен милли язучысы, шуңа күрә ул яшәргә хаклы һәм безнең патриарх булып саналырга хаклы дип саныйм мин, иң зур язучыбыз бу. Сөннәтче бабай, кәләпүшче кыз, тормышмы бу Зөләйха кебек әсәрләре һәркемгә таныш. Аның иҗаты шактый өйрәнелде, ләкин шушы хезмәтләрне киң җәмәгатьчелеккә тарату җитми ди белгечләр. Томлыклары, китаплар бар, фәнни хезмәтләр. Ләкин менә шушы булган әйберне безнең гавамга, халкыбызга җиткерү җитми. Иҗатын өйрәнергә, мирасын сакларга кирәк ди язучылар. Аның иҗатыннан сабак алып, аның язган әсәрләрен өйрәнеп, ул бит киләчәккә 100 елдан 200 ел алдан карый белгән фикер иясе, акыл иясе. Чистайның үзендә дә Ояз Исхакый белән бәйле урыннар бар. Хәзерге Камалия мәдәният үзәге бинасында элек мәдрәсә булган, биредә атаклы язучы да укыган. Мөхаҗирлектә яшәгән татар зыялыларын тирәнрәк өйрәнү өчен бүген Ояз Исхакый исемендәге фонд булдыру турында фикер яңгырады. Безгә бер урында материалларны тупларга кирәк һәм Ояз Исхакый минемчә менә бу чит илләрдә мөхаҗирлектә яшәгән шәхесләрне берләштереп, безнең газиз халкыбызга кайтаруда зур роль уйный ала дип уйлыйм. Татарстанда Ояз Исхакыйның истәлеген мәңгеләштерү дәвам итә. Белгечләр аңа һәйкәл кую кирәклеген дә билгеләп үтә. Алия Сабирова, Альбина Минаева, Яңа гасыр каналы.